Чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәбез. Хөрмәтле Саба дулкыннары телерадиокомпаниясында эшләүчеләр, сезгә Сатыш авылыннан хат юллыйбыз дип башлана килеп ирешкән котлау хатында. Мәртин авылында туып үсеп, Сатыш авылында яшәүче безнең кадерле кешебез, әниебез Шакирова Ризалә 1 сентябрьдә үзенең 70 яшьлек юбилеен билгеләде. Без әниебезне сезнең дулкыннарыгыз аша котлыйсыбыз килә дип языла котлау хатында. Хөрмәтле туган көн иясе Ризалә ханым, әйдәгез әле үзегезгә булган матур теләкләрне бу минутларда рәхәтләнеп тыңлагыз һәм кабул итеп алыгыз. Алтын көзнең тәүге иртәсендә аваз салгансың син җиһанга. Абый белән апаң сөенгәннәр, бер нәни кыз тугач дөньяга. Әткәең дә йөгереп кенә йөргән, 5 атлыйсын бары бер атлап. Тик нигәдер бик ашыгып киткән, үстерә алмаган шул сине назлап. Үскәнсең син болыннарда аунап, мишәләрдә сулар кыйынып, әнкәң сине бәхетем диеп сөйгән, борчу сагышларын таратып. Кеше булсаң да син, абый апаң белән кул арасына иртә кергәнсең. Шишмәләрдән суын ташыгансың, болыннарда көтү көткәнсең. Кичен эшләр бетеп бушагачтын, ял итәргә гаилә җыелгач, кулларыңа гармун алып әнкәй, уйнагансың күңелең моңлангач. Әбекәй сиңа кушылып җырлап, тараткандыр өйгә моңнарын. Шатлыгымсыз, куанычларым диеп, бушаткандыр күңелен, уйларын. Укып, белем алып, собаларга эшкә диеп чыгып киткәнсең. Шул юлларда әткәй белән очрашып, мәхәббәттә янып кигәнсең. Саф сөюдән кайнар учак ягып, 44 ел гомер иткәнсез. Мәхәббәтнең серле кочагында 4 малайга гомер биргәнсез. Тәгәрәшеп үскән малайлар да, тырышып укып һөнәр алганнар. 18 яшь тулгач бер-бер артлы солдат хезмәтенә барганнар. 4-се дә бүген гаиләле, башка чыгып тормыш итәләр. Йортыгызда кабат бала тавышы, 7 онык гөрләп үсәләр. Әни, бәгыр, шатлыкларың белән борчу сагышың да бар бүген. Кеше улың, синең иң төпчегең сугыш кырларында шул бүген. Илләр имин, күкләр аяз булсын, туктасынла иде сугышлар. Барысы да исән имин кайтсын, тыныч, матур булсын тормышлар. 70 яшьне чынлап бирербез дим, чәчләреңнең юк бит карасы. Әллә нәрсә түгел бу чәчләрең, агарткандыр тормыш арбасы. 44 ел шушы төп нигездә тыныч, матур гомер иткәнсез. Башта әби, аннан бабайны сез озаткансыз, хөрмәт иткәнсез. Кайткан киткән бар да монда сыйган. Киң бит әни синең күңелең. Бүгенгедәй гел бәхеттә яшә, озын булса иде гомерең. Әти янда, балаларың исән, дәү әни диеп дәшә оныклар. Син бәхетле әни, бик бәхетле. Моннан кадерлерәк соң ни бар? Гомерләрне Ходай бирә диләр. Бүген яшәүбез кадерле. Яшәсәгез иде әти әни, балалардан күреп кадерне. Әти белән бергә тигезлектә яшәгез сез гомер көзендә. Безгә кирәк булып, терәк булып, утырыгыз өйнең түрендә. Бала оныкларның хөрмәтендә яшәсәгез иде бик озак. Тәрәзәдә утлар балкып янсын, җылы булса иде йорт, учак. Бисмилланы әйтеп каршы алыйк һәрбер таңны, һәрбер иртәне. Бүгенгедәй матур яшик әле, Ходай язган шушы гомерне. Юбилеең белән котлап сине, ачып куйык бәхет капкасын. Кабул итеп ал син бездән әни, барчабызның күңел җылысын. Сине яратып, хөрмәт итеп, улларың Илфат, Илшат, Илнас, Ильяс. Киленнәрең Әлфия, Энҗе, Римма, Әдилә. Оныкларың Раяс, Ринас, Зәринә, Кәрим, Илсаф, Ясминә һәм Иллария. Бу теләкләргә әтиебез Рәсим дә кушыла диелде әлеге котлау хатында. Сатыш авылында гомер итүче Ризалә ханым Шакирова чын күңелдән сезне 70 яшьлек зур юбилеегыз белән котлыйбыз һәм сезгә иң мөһиме саулык, сәламәтлек бирсен Аллаһы Тәгалә дибез. Алдагы көннәрдә дә тигезлектә
матур гомер кичерегез, балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен күрегез. Тагын бер котлау хатын иясенә җиткерәбез. Исәнмесез, Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре, сезгә Тимершык авылыннан хат язабыз дип башлана ул. 1 сентябрьдә Тимершык авылында яшәүче әниебез, әбиебез Нигъмәтҗанова Мәсрүрә Юсуф кызына 90 яшь тулды. Иң кадерле кешебезне олы юбилее белән кайнар котлыйбыз.
бар җиһан төрле матур төсләргә кергән. Иген ашлыклар, яшелчә, җиләк җимешләр өлгергән. Бар тарафтан муллык исе килгән алтын көздә әниебез дөньяга килгән. Кадерле әниебез, әбиебез. Барыбыз да бергә җыелып, сине шушы гомер бәйрәмең, күркәм юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Синең балачагың, яшьлегең авыр чорларга туры килсә дә, кечкенә иңнәреңә төшкән сынауларны җиңеп гел алга баргансың. Куйган максатларыңа тугры калгансың. Безне, балаларыңны да шундый сыйфатларга ия итеп тәрбияләдең. Башлаган эшне ярты юлда калдырмаска өйрәттең. Безгә биргән тәрбияң, киңәшләрең, эшләгән яхшылыкларың, күрсәткән ярдәмнәрең өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәбез һәм синең алда баш иябез. Алдагы көннәреңдә дә сәламәт бул, иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Сиңа язгы кояш нурларыдай аяз иртәләр, күңел тынычлыгы, озын бәрәкәтле гомер телибез. Картлык көнеңне гел шатлыклар гына бизәсен. Балаларыңның, онык-оныкчыкларыңның кайгыртуын тоеп, игелекләрен күреп, аларның уңышларына сөенеп, безне сөендереп, озак яшә әниебез. Маңгаеңа төшкән аксыл чәчләр, сөйкемлелек бирә йөзеңә. Барысы өчен рәхмәт сиңа, әни, исәнлегең белән 100 яшә. Сине яратып, балаларың, килен-кияүләрең, онык-оныкчыкларың исеменнән кызың Минзилә белән кияүең Рафаэль диелде котлау хатында. Тимашык авылында яшәүче хөрмәтле Мәсрүр апа, сезне чын күңелдән шушындый олуг 90 яшьлек юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Аллаһы Тәгалә сезгә сәламәтлек, хәерле озын гомер һәм балалар, оныклар игелеге насыйп итсен. Şeşkelerday nazla bizini Gaziz ənkəy üstürgən Şal düşməgən yıllar ana Appak qalfaq kiydirgən Ənkəylərinin uytüləgi Hər şaq yerdəmişin Yolğa şıqma ənkəylərdən Fatihələr almayşa Ənkəylərinin uytüləgin Hər şaq yerdəmişin Yolğa şıqma ənkəylərdən Fatihələr almayşa Ənkəyiminin ak şəşləri Oppak şəşkələr Ömür birgən, iman birgən Bizgə ənkəylər Ənkəylərinin uytüləgi Hər şaq yerdəmişin Yolğa şıqma ənkəylərdən Fatihələr almayşa Ənkəylərinin uytüləgi Hər şaq yerdəmişin Yolğa şıqma ənkəylərdən Fatihələr almayşa Metruşkalı şeyler bilen Her şak küte analar Suanmasın samavarlar Qaynap tırsınlar alır Ənkəylərinin uytüləgi Her şak yerdəmişin Yolğa şıqma ənkəylərdən Fatihələr almayşa Ənkəylərinin uytüləgi Hər şaq yerdəmişin Yolğa şıqma ənkəylərdən Fatihələr almayşa
Юлга чыкма. Әнкәйләрдән фатихалар алмыйча. Тапшыруыбыз бүген ахырына якынлашты. Чын күңелдән барлык туган көн ияләрен бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Һәм алдагы көннәрдә күкләребез аяз булып, тормышларыбыз тыныч булып гомер итсәк иде дигән теләктә калабыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Ялларыгызны күңелле һәм файдалы үткәрегез.